Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр. Менә мин сезгә бүген татар э, милли ризыкларының, камыр ризыкларының берсе, минем әниемнең иң яратып пешерә торган ризыгы төплекәй пешерергә өйрәтәчәкмен. Башлыйбызмы? Иң башта кулларны юып, бөтен үзеңә кирәк әйберләрне, ризыкларны, составында нәрсә бар, бөтен әйберне әзерләп куйдык. Иң беренче итеп мин алам эремчек. Бу эремчек домашний эремчек булырга тиеш. Именно авыл эремчеге булырга тиеш. Шуны савытка салам. Савытка салып, әйбәтләп ваклап башта, ваклап. Сөт салгач башта эре кисәкләреннән арындырып, аның өстенә салам мин сөт. Бер стакан сөт. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Салдык, матур итеп болгатабыз. Әле бу болганып бетмәгән, без моны алдан болгатачакбыз. Хәзер шушының өстенә салабыз ике йомырка. Тагын болгатабыз әле. Болгатачак әле, тагын да әйбәтрәк болгатасы була. Шуннан инде безнең песок саласы калды. Әз генә чеметем тоз һәм песок салабыз. Асын инде үзегез үзегез белгәнчәрәк саласыз. Мин песокны тозны бик күп салмыйм. Песок салабыз. Тоз конечно. Үзегез белгәнчә саласыз. Шушы катнашманы хәзер катнашманы без бик әйбәтләп болгатабыз. Бик яхшылап болгатырга кирәк, аның кисәкләре вакланырга тиеш. Әзер болгатабыз әйбәтләп. Иренмичә, бик озак болгатырга кирәк. Безнең әзер эчлек. Хәзер инде камырга ябышабыз. Ике йомырка. Ике йомырка салабыз. Тоз салабыз. Әзер. Дүрттән бер өлешен су салабыз. Кайнаган су кирәк. Менә шуны әйбәтләп болгатабыз. Кашык белән болгатсаң ярый. Әйбәтләп болгаттык, тоз салдык. Кайнаган су салдык. Суга, сарымсак. Кыстырып камыр түгелә. Камыры, суга, өстенә. Он җибәрәбез. Высший сорт он салабыз. Йомшак кына камыр басабыз. Бик каты булырга тиеш түгел камыр. Шушы камырны кыстыбы камыры кебек кенә, кечкенә кечкенә ниләргә, кисәкләргә бүләбез. Менә сезгә өйрәтү өчен бик әз генә алдым камырны. Шуңа күрә менә шушындый түгәрәкләр ясыйбыз. Түгәрәкләр бөтен булса матуррак була инде, тигезрәк булырга тиешләр, шуңа күрә инде кара үтәргә кирәк була. Менә чамаларга кирәк була, матуррак булсын өчен түгәрәкләр тигез булырга тиеш. Шушы түгәрәкләрне дә матур итеп җәергә җәя башлыйбыз. Менә ашап матур җәемнәр ясыйбыз. Җәем бу бик юка булырга тиеш. Калын булса тәмле булмый. Менә безнең җәемнәр әзер. Хәзер шушы җәемнәрне матур итеп кенә табага куябыз. Табага куябыз һәм җавап таба өстенә. Шушы җәем өстенә матур итеп үзебезнең шушы эчлекне матур итеп җәябез. Тигез итеп ташлап инде. Бик артык теге вакыт ташларга тиеш түгел, тәмле булмый. Менә шушы ризыкны без куябыз кызган духовкага. Ул кызып тора инде. Хәзер икенче табын алабыз. Шулай ук җәемне куябыз. Җәем өстенә матур итеп эчлекне салабыз. Тигез итеп, матур итеп салдык эчлекне. Моны минем әнием бик яратып эшли иде, ләкин ул аны пичтә эшли иде. Без инде хәзер духовкага куябыз моны, пич юк чөнки. Булса да, бисмилла рәхмәт, анда куябыз. Хәзер инде көтеп торабыз. Кызу итеп, кызу итеп, көтеп торабыз. Без көткән арада бу төплекәйнең безнең гаиләбезгә ничек килеп кергәнен дә сөйләп китәсем килә. Бу төплекәй башкорт ягыннан килгән минем әнием Торачы авылы кызы. Ерак әбием һәрвакыт шушы төплекәй белән аларны сыйлый торган булган, пичтә пешкән төплекәй. Әле без аны үзебез дә аңа эләктек. Кечкенә чакта безнең җәйге каникуллар. Торачы авылында үтә торган иде. Шунда без мине ерак әби төплекәй белән сыйлый торган иде. Әле ул чагында ак май, сыер мае бит инде, хәзерге кебек кибет мае түгел. Сыер маен йөздереп ашый торган идек инде без аны бик яратып. Әни дә инде һәрвакыт ялларда, менә оныклары кайткач, һәрвакыт шушы төплекәйне төплекәй белән сыйлый торган иде инде аларны. Мичтә пешкән төплекәй. Менә хәзер безнең вакыт үтте. Без чирәпләрне алабыз. Чирәпләргә безгә төкәйбез менә. Алдык, һәм менә булган бу хәзер менә шушындый. Әйбер ул. Менә куябыз тәлинкәгә. Һәм инде монда үзебезнең икенче камырыбызны тагын салып куябыз. Икенчесен тагабыз. Болгатып алабыз. Һәм тагын. Менә шундый бик матур ризык килеп чыкты. Башта арткы ягын майлыйбыз. Ак май белән. Арткы ягын әйбәтләп майлыйбыз да. Аннан соң алгы ягын майлыйбыз. Бик тәмле көтелә торган шундый тәмле камыр ризыгы бу. Ак май майлыйбыз. Аннан алга. Менә шундый матур. Кеше эчәргә бик тәмле. Моны балалар бик яратып ашый. Тәмле булсын ашларыгыз, чәйләрегез. Рамазан айлары белән сезне барыгызны да котлыйсым килә. Һәм инде самоизоляция тизрәк бетеп, барыгыз да эшкә барып, шуның куанычын күреп, бергә-бергә шулай аралашып яшәргә насыйп итсен Ходай. Сау булыгыз. Менә хәзер шундый чорга җитте инде. Менә безнең безнең иманнарны, гайратларны дәү әниләре шулай төплекәйләр сыласа, менә мин хәзер үземнең яраткан оныкларымны төплекәйләр сылыйм. Тәмле булсын, балалар, төплекәйләрегез. Рәхмәт.